Башкорт ырыуларын тергеҙеү йыйындары 20-нче быуаттың аҙағында башланды. Был күтәрелештең яңы тармаҡтары — ҡоролтайҙар, ауыл байрамдары, йыйындар, шәжәрә байрамдары. Туғанлыҡты яңыртыу, милләтте нығытыуҙың яңы күренеше бер йылғаны һыулаған боронғо ҡәбиләләрҙең барлау йыйындары. Өфө йылғаһы, Силәбе, Сверлау һәм Башҡортостанды ғына берләштереп ҡалмай, Өфө йылғаһының исеме менән беҙҙең ҡәҙерле баш ҡалабыҙ Өфө аталған. Без шуның менән ғорурланабыҙ. Өфө йылғаһы буйы башҡорттарының бергә йыйылыуы бик тантаналы булырға тейеш. Бер-беребеҙҙе һәр икенсе йыл күрәбеҙ, танышабыҙ һәм һөйләшәбеҙ. Һәм был байрам дауам итергә тейеш. Киләһе йылдарҙа ла. Ҡәҙерле ҡунаҡтар, барығыҙҙы ла ошо ҙур байрам менән ҡотлайым. Иҫәнлек, һаулыҡ теләйем. Ғаилә бәхете теләйем. Милләт ара татыулыҡ теләйем һәм донъя тыныс булһын. Рәхмәт барығыҙға ла. Өфө йылғаһы картала Башҡортостанды Силәбе менән Свердловский өлкәләренән айырып торған сик. Ләкин йылға буйлап ултырған боронғо башҡорт ауылдарының халҡы һаман да элеккесә аралаша, ҡунаҡҡа саҡырыша, туйҙар яһай, баҙарға, эшкә йөрөй. Бигерәк тә уртаҡ йолалары, байрамдары онотолмай. Шуларҙың береһе Билән йыйыны. Боронғо жыйындарҙы бик яҡшы хәтерләйбеҙ, тиҙәр улар. Вот это мероприятие становится традицией, уже носит межрегиональный характер. Я хочу пожелать вам всем крепкого здоровья, благополучия, хорошего настроения, чтобы мероприятие прошло успешно, чтобы вы все получили позитивный настрой и больше узнали друг о друге. Байрамығыҙ мүбәрәк булһын. Рахмат. Свердловский өлкәһенең Арыҫлан, Өфө Шигөри, Шәкәр ауылдарының фольклор ансамбльдәре Билән йыйынын көтөп алды. Үҙ тауыштарын байрам шауына ҡушып, сағыу милли кейемдәре менән яланды ғына түгел, бөтә халыҡты кинәндерҙе. Вот этот праздник мы его создали ради того, чтобы показать вот эти вот культурные связи между башкирами нашего района, башкирами, живущими на территории Свердловской, Челябинской области. И, конечно, традиции нужно поддерживать, начиная с малолетнего возраста, непременно. И люди почувствуют вот эту связь. Все приезжие артисты, наши коллективы, они стараются привести свои обычаи своей деревни, своего села, своего рода. То есть эти праздники, они дают очень много для воспитания именно нашего молодого поколения. Ҡатай ырыуы Өфө буйынан
Ишна ката юрган гына бит. Кунак иеп булмай, кара күршеләр дә шуна бит сәптеп Арслан авылына, Шиләбе өлкәсенә Уларын бие улар үпәйер удары. Шуннан сәптеп бер Свердловский областька анда менә Өфе шигырьдән килделәр, Шикүрдән килделәр бүген. Халык үзе кайдан килгәнне онытмаган, үзе башкорт икәнне онытмаган. Шул бердән дип басат. Яйын якташтарның осрашып күңел әсү мәйданы гына түгел. Ошо төбәктә көнүдәк проблемалар буенча фикер алышуда. Битарафлыктан арынып, халыкка үз тарихын, шәҗәрәһен, тел һәм ил язмышын аңлату билән йыйынының мөһим бурысы. Мен нык кайгырган проблема ул тарих китаптарында әлегә тиклем менә сыккан тарих китаптарында История России дип атала. Шул китаптарда башкортлар турында бернинди мәгълүмат юк. Башкортлар яшәгән өлкәләрдә башкортлар турында бернинди информация башка ала алмайлар. Ул бит инде китап, уку китабынан алга тиеш, тарих китабынан. Менә башкортлар хугышып бергән Азов походларында анда бите ае Түрек походларында, Азов походларында башка төрдә портлар турында башкортлар ничек хугышкандар. Наполеон менә икенче ватан хугышында вообще анда безнең геройлар бер кавалерия, безнең башкирский кавалерия нан 78 герой Советский Союз сыккан. Андай бернинди халыкта, бернинди халыкта юк андай хәл. Ана шуларның берһелә юк әлегә китапларда. Тарих китабында Россиянең. Тауган як тарихын өйрәнүнең ысулдары һәм технология алымдары дигән темага гыйльми-гамәли конференцияла галимдар, укытучылар, язучылар катнашты. Прежде чем, чтобы изучить свою генеалогию, свою родословную, своего происхождения, рода, племени, родового подразделения, структурного подразделения, мы должны знать, откуда все это брать. Но самое главное, первый источник информации – это наши деревенские аксакалы. То есть мы к ним обращаемся. Бабай, там, Авели, пожалуйста, скажи. Там первое колено, второе колено, третье колено. Факт. Потом обращаемся мы в архив. Обращаемся мы в отдел ЗАГСа. То есть узнать, уточнить года, уточнить данные. Национальным музеем, в наш историко-краеведческий музей были любезно предоставлены ревизские сказки, которые 1837 года, 1856 года, 1859 года. Галимдар менән бер өстәл артында кызыклы әңгәмә корылды. Өфе елгаһы буендагы авылларның һәм ер-һу атамаларының борынгы яңгырашын һәм язылышын тергеҙеү. Башҡортса һәм русса дөрөҫ варианттарын ҡулланышҡа киренән ҡайтарыу. Билән ауылына тиклем асфальт юл һалдырыу һәм башҡа мәсьәләләр күтәрелде. Безнең президент Владимир Владимирович Путин указание берде яңы тарих язып сығарырға. Дөрөҫ тарих. Менә шул дөрөҫ тарихта безнең язучылар, безнең галимдар Москвага мен менә үтенеп форайым монда был китабымда. Безнең галимдар барып шул обязательно 4-5 хотя бы эпизод менә шул башкортларның героический эпизодын менә шул неге кертендер инде. Үзен башкорт дип әйтергә уялып йөргән. Бөтә башкортларда шулай. Уялалар нетергә әйтмәскә үзләрен шунда ватып-фатып русса, ватып-фатып татарса һөйләшкәннәр инде, һөйләшергә тырышканнар. Үзләрен менә шулай шундай халыктың нәселе дип белмәйләр, уйламайлар да даже. Менә потому что алар укымаган бер кайда юк. Ул только тарих китабында гына булырга может. Киләһе яңа сыккан тарихта башкортлар турында информация, байтак информация инергә тиеш менә. Башкортстанның төньяк көнсыгышы буйлап аккан Өфе елгаһының исемен түбәнге агымда Каридел дип бозып әйтү бар. Был хата төзәтелгән. Өфе елгаһы дип ул һәр урында күрһәтелә. Балакатай районының ер-һу атамалары ла руссага тәрҗемә иткәндә нык бозып язылган. Мәсәлән, Балакатай районының Белокатай дип алынуы ла зур хата. Чөнки Ак Катай дигән ыру бөтенләй юк.
Этот формат замечательный. Собрали краеведов, собрали учителей истории, которым интересен бы был этот материал и явился бы основой для исследовательских работ с детьми. Потому что, в принципе, вот эти вот книги наших земляков об истории этой территории, об истории родов, живущих на этой территории, они, конечно, являются таким подспорьем для хорошего воспитательного момента. Тырыш халык дип әйтәйек инде, бик тырыш халык яшәй. Электән-элек белемгә ынтылусан, бик укымышлы кешеләр күп. Билән халкы үзләрен үзләре яраталар, эскерһезләр, ярдәмсылдар бер-беренә. Менә без сиккә китмәй авылда яшәнек, нисен тиһегезме? Шул йөрне яраткан өчен. Мин бигрәк тә йөрне яратам. Төрле яшелсәләр үстерергә яратам, төрле сәскәләр үстерергә яратам. Хатта урожай буламы, юкмы, но сәскәнең атканын, япрактың ярганын, ул миңа бер кываныс. Мин шуның өчен менә йөрремне ташлап китмәдем. Мөмкинчелекләр күп булды китергә. Варис экономист булгас, сакырган урыннарда күп булды аны китергә. Но мин китмәдем инде. Шулай яшәнем йөрремдә. Урмандарды яраттым. Һау буйларын яраттым. Үскән үләндәрне, агастарды. Менә шул нык минең өчен кадерле булдылар. Туган үскән йөрем. Иң беренче безнең өй шундый матур булды. Бер оста агай безгә эшләне. Минең ирем шулай матурлыкты яратты, ул да өйдә матурларга тырышты. Матур итеп шулай эшләнек инде. Шуннан хәзер яшьтәр шулай яхарга тырышалар. Еракты, сит якты күреп киләбез дип яшәнек инде. Техникумдан да 3 елга киткәнем. 34 ел яшәнем дә идем. Ашып торгандар, тугандарды бөтәһле һау булһын, бай булһындар. Катнашканың бармы? Нимә эшләгәнең бар? Кабан туйларда, йыеннарда? Уйнаганым бар. Грамоталар алганым бар. Математиканы яратам. Оригаминан первое место. Оригами? Нимә белән эшләнең оригамины? Ну, минеке тюльпан булды. Самолет булды. Шуннан корабль. Үзебезнең елгага. Безнең якта бик климат авыр инде. Шуңа ла менә совхоз беткәндер дип. Шулай фермерлар менә бер дә эшләрен үзләренең алып бармайлар иптәп. Зерновойдар насалыса шул акырындап животного саны алып баралар. Зур объем түгел инде. Яландар хәзер сәселмәгән батылдар бик күп. Урман кырдар бушка яталар. Бына ошы хуҗаһы табылып урман кырдарда мал үрсетһәң, хыйыр малдары бик тә дөрес булыр ине. Шулай буш ятмаһын ине безнең авыл. Халыкка эш булыр ине. Балалар да күбәер ине, кешеләр үзебездә эшләрдәр ине, ситкә эшкә йөрмәстәр ине. Мөмкинчелекләр зур безнең якта дип әйтергә мөмкин. Улар бит менә китәләр. Олар өчен беркем дә җавап бирмәй. Төрле төзү эшләрендә эшләйләр, үләләр дә. Шуның менән бетте. Үзебез якта эшләһәләр, төрле эшчеләр кирәк булыр ине. Мал караусылар, шутлаусы бухгалтердар, финансистлар да бөтенләй кирәк булыр ине. Ит, һөт һәр вакыт кешегә кирәкле ризык.
Мына килеп аны һатып алып торһалар яки апарып алып барып һатыр урын булһа, нигә мал үрсетмәскә? Шул тиклем урман кырдар буш ята. Ошо байрамга без шатбыз. Безнең якта әле байрамдар, һабан туйлар үткәрүләр онытылып киткәйне, берничә ел бөтенләй шулай тымып торды. Менә икенче тапкырын хәзер йыйын үткәрелә. Ул йыйынга без бик шатбыз. Авылда күтәрелә, кешеләр дә күтәрелә. Кешеләр күңелләнеп йорттарын матурлайлар. Үзләрен ниндәйдер күтәренке күңел, кунактар килә. Йыйын бездә шулай башланғас, инде ул бер традиция булып дәвам итһен тибе. Балакатай, Катай, Өпәй, Кошсо, Олы Катай ыруларының тарихи уртаклыгы бар. Был туганлык бер тирәлә ердәр биләү, бер илдә яшәү, бер телдә һөйләшү. Безнең авылда бөтә хакланган инде менә бу киемнәр, бу әниләр, инәйләрдән калган. Менә 50 елдан бери менә бу сакталып килә. Әйләнә белән күрәтегедә күлмәгегез. Бу апайымдык. Үзе 13 яшьтә теге баштаган кайган үзе. Минең күлмәгем үлемдеке. 54 елдан да үзе кайган. Мен нидәсе иптәштә. Ул белән кайган. Баштагы такыялар Анык тоже, анык шул үзе эшләгән. Калпак диләрме? Әйе, бит калпак дип әйтәләр. Шул үзе эшләгән. Менә апайымның күлмәге 53 елгы. Олар кайдарда кигәннәр? Булар алармы? Һабан туйда кигәндәр, менә эшкә барган сакта кигәндәр. 14 яшеннән куелган менә бу күлмәк тоже. Башкирия таныш түгел. Без совсем Коткандыла татар теле белән укытабыз. Башка теле белән укытмыйбыз. Шайбыгыз башкирияны бик аз беләбез. Янда алифбалары бейләр белән дә тоже таныш түгел. Карттар үлеп беттеләр. Битә иң олы кешеләр юк. Элегрәк кирәк безгә белергә, тырышырга. Менә мин хәзер тырышам инде менә шәҗәрә төзергә. Менә шәҗәрә китергә менә монда эш шәҗәрә. Ana şunu boşta kira bu kadar aldan başlayan olsa biz bütün avlunun halkı nasıl bir şoğlanganın bilgen buluruz. Bizim diyalekt bizim avıldık bir türlü. Bizim başta 80% başkırtsa. Bir de okutmaganlar da başkırtsa. Biz tatar telini. Tatar telini Düşüp kalgan bir avul idi Soqurdan. Avul deybiz. Endi hozir neydi? Başmaqdı. Şey, okutqan kişiler yok. Kitap soqargan ağaçtan avul. Ben tuğas oqşulay bolğas öyrəngəmid indi. Әй. Şonda общество tuğas. Şonda общество yaşagas. Mında bilengə biz kile turğay qamantıyğa şeyəv yaşaqda. Bizim klubumuz var, eski klub 54 yılga yanıp koydu. Hazır үйde жыйып ятамыз, үйде ярга өйлөнүп атабыз. Bizim hazır festivalga китерге тийиш бит көрәк oyun. Bulgar жерine. Biz şunda saklandılar. Уже 6 yıl barabız görәк oyun деген festival. Bütün Ufa yılgahı boyu Başkırt'tan. Bizim birinci kilgan okutuvchi Tatar okutuvchi. Tatar okutuvchiga u Tatarcha okuta boshlagan. Sekretar совета doğru Tatar bo'lgan kelgan kishilar. Faktiski Başkırtlar var. Şulaymiz bütün kishilarimiz Tatar deb olgan da chiqqan. Bu endi tüpte Başkurt ekanligini bilaysizmi? Bilaman. Epovoy башкортлар основном мында яшайлар. Ул менә без үзебезнең йетмәгән бөтә проблемаларны менә шунда һөйләшергә тиешбез. Билән авылы менә ике тау арасында. Билән нәмә ул? Билән менә шул ике тау арасындагы ложбина, түбәнлек. Менә шул ике тау арасында анан Билән елгага ул менә шул Билән авылы аның исеме дөп-дөрес башкортса. Аны тоткандар да Билянка дип әйткәннәр. Билянка ул шайтан күбәләге менә теге. Быел ул күбәләге башка елдар димас күп була торган. Юл буенда тирәсәрстә ул аппак күбәләктәр менә шул Билянканың шул күбәләктең исемен ни. Менә шулай Биләнгә ябышып калган. Менә проблемалар монда хәл итәрлек проблемалар күп.
Шунан yol eski Балақатайдан алып, бұл жақта бірненде асфальт жоқ. Bir gramda, 1 metrda yok. Балақатайдан асфальт алып, мұнан туры Екатеринбургқа yol туры болырға тейш, ішлерге тейштер. Мұна шунан өтерге тейш сол yol. Шуны hemen қатлы бұлдыр алмайдар. Мы, представители из Красноуфимского района, приехали, можно сказать, что соседние территории. В данном фестивале приняли участие первый раз, хотя пока коллектив свой не привезли. Представитель от Башкир входит в совет по межнациональным отношениям. И в дальнейшем мы тоже обсуждали, что творческий коллектив у нас тоже будет, и уже будем выезжать с творческим коллективом. Әбилер біз деп айтсақ та бұлайында шуларда ғана. Қазір мына біздің таландарова сандуғаш, бүтіні бізге де мына шылай позаявкам тәжікілік сұрағас қойып бере. Біздіңа мен рахмәтлі біз, ауылның ерлары бигук юк. Элек аны аңламадык кебегинде булган олылардан жыйыштырмадык инде үкүнәбез конечно. Но китаплардан алабыз инде. Райхан ападан шулай нейткәне күренгәне, ул да бер генә куплет белде. Озын көй инде. Хәлләргә дисек хатыгыз. Хәлләрбез Аллага шөкер. Былтыр шойда очрашканы Ходай насип иткәч тагы да очраштык. Яктан мәтәбәтләр бер елганы. Елгасы. Менә безнең дә авыл шундый мотор, Өфөбендә урнашкан. Ana şunday uçraşular gelip bulip dursun isen sağ olup şulay uçraşular faydaga bulsun idi. 24 günden koydum, 49 alı yapkış koydum. Kolsaklarının hesabını unuttum indi. Платье специально для меня сделала моя бабушка. Вот она стоит, Райфа. У нее платье тоже она сама сделала. Еще у меня есть тетя Маргарита, которая сейчас убежала. У нее тоже платье, фартук, все бабушка делала. Полфак вот это дело она, моя тетя. Большое им спасибо за то, что они это делают. Вообще большое спасибо всему коллективу нашей деревни, потому что они поддерживают традиции, сами все делают, выступают. Несмотря на свои болячки, не болячки, они всегда везде впереди планеты всей. Üzüm ressam tügülmen minin kızım ressam. Mına şulay sızıp biremeyemi koyaman. Kolfaklar, yön irlem, uyuklar beyli. Mına kımışkımda da uyuk minike. Minin dede. Mının dede, ilüse de, minin uyuk. Üzümde, kızımda, üyde, yotalı. Eller nişatar. Şükür avlunan üzüm. Kuşkanında şükür yaşam. Manası benim şükürden kelgen ol yapmışım. Yaşsaktağı. Onu kim koyganı bile gitmedi. Ana neresiyle koydu. Handugaz ehmine zakazlar kup kabul etmedin mi? Zakazlar kup yetiştirelmeyim. Ukkaleydir indi. Öteki erkekte yardım edip oturgan gençlere gidiyor mu? Ballara? Yok. Kızlarım, 2 kızım var, kızıksınmıyorlar. Өфі буйы башкорттары осрашуы халык арасында Билән йыйыны дигән исем менән билдәле. Был йыйында халык аксакалдар менән, шәҗәрәсләр менән, йыйын батыры менән осраша һәм ырыу илдең мәсьәләләрен асыклаган, бүгенге тормыш менән бәйләгән галимнәрне тыңлай. Булар бөтә минең әсәйемдән калган мирастар. Мин аларны бик кадерләп хаклайым. Әсәйемдең үз кулы менән хуккан тастамалдары менә булар. Әсәйемдең үз кулы менән
эшләгән, артынан килтергән был ашъяулык дип атала. Ашъяулык инде ул муллыктың, барлыктың билгеһе. Әсәймә аят укыткан сактарда, дуга укыткан сактарда өстәлгә яйып торам, шуннан алам. Гаилә байлыгы. Әсәйем киеп йөргән алъяпкыз. Әле буның үрәнәген төшерергә кешеләр алып торалар. Бирем дә шуннан югатып куймаһындар дип кире алам. Бик нык кадерләп һаклайм. Сегодня второй праздник. Видно, что народ этот праздник ждет. Народ этот праздник любит. Это не просто сбор для песен и плясок. Это значит возрождение культуры нашей башкирской культуры. Возрождение традиций, возрождение всех обычаев.